Бик яхшы юшма, бик яхшы монда бүтән нәрсә үтте. Менә монда юшмалар, монда чаралар безнең борынгы гадәтләрне, безнең татар телене, безнең кием, ашау, безнең бүтән нәрсәне, менә монда бик күп яшьләр бүген булды. Менә аларга без моны тапшырабыз, менә аларга күрсәтәбез, и менә моның белән горурланабыз. Бик яхшы узды. Biz Мәскәүдән бик яхшы кояшлы көн ап килдек, кояш ап килдек. Шуңар рәхмәт, исән булгыз, 2000 елларга да Алла бисә шырашырга насип булсын. Күпме күрдең әй син иске, килгән дошман яуларын, киртә булды ят кескәргә, синең бөек Елда искеребез безнең пишенчегә көйтүреп ибәрәтләр. Шоннан соң безнең татарлар, Сибир татарлары искерне калтырып кабатында яшәй башлыйлар. 140 ел гына элек. Шул вакытны Сибир татарларына монда килә башласалар, саражуйлар ушы утыратлар, кайтырга ушы ярамый. Изге борынкы ерләр, ханнар ятаты, шейхлар ислам динен алып килгән ятатлар әйме искерде. Сибир татарларына как бы запрет уже куела. Алардан сурайтлар, сез кайда китеп барасыз? Алар әйтәтләр, иске борынгы еребезгә, бабаларыбыз яткан урыннарга, шулай дип 4нче исеме булаты искернеңке. Иске ер, искер, урысларны тигишткән, ала ясканнар. 5нче исеме Кучумово городище, древняя столица Сибирского царства тип, постановлением Совета РСФСР 30 августа 1960 елда уже утыртатлар, шундый исем берип, как археологический федеральный памятник. Булган Сибир ханлыгы, иксез чиксез булган аның хәскәренең санлыгы. О, Иртеш, Тубыл, Багай елгалар, барысы да аларның хөкемдә. Бар кеше ясап түләгән, безнең ханнар түләмәгән беркемгә. Иртә таңнан төнгә кадәр утырып искер калада yazганнар карар би хуҗалар, ерак далаларга. Сине uşak bulmaz, herkesi bilir, kələk sırmaz, kürünə tutma olmaq indi. Sine deyib, eydir balık mələ, birginə işləlik gəlir gümənin ağır, atıyılsın qara bulsa da, ömrüyə də unutulmazsın iyini, aymarlıq balısını bunlara. Bir yılların ilk yarımda ayılarını taşlayın diye yanır.
Sağ